Bütün Татар халкының иң абруйлы, иң затлы журналларынан берсе, данлыклы Казан утлары үзенең 100 еллык бәйрәмен билгеләп үтә. Зур бәйрәм чарасы 25 апрель көнне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында узачак. Әдәби-музыкаль кичә турында тәфсилләбрәк студиябызның бүгенге кунагы Казан утлары журналының баш мөхәррире Рөстәм Галиуллин сөйләр. Исәнмесез, Рөстәм әфәнде? Исәнмесез, хәерле көн. Бер гасырлык тарихы булган Казан утлары матбугатыбыз тарихында уникаль басма дисәк тә ялгыш булмас. Афәтле репрессия, дәһшәтле сугыш еллары. Шул ук вакытта инде 60-нчы җипшеклек чорын, 90-нчы елларда милләтебезнең үсеш чорын барысында күрә Казан утлары һәм аларның шаһиты була. Чыннан да Казан утлары ул уникаль басма дип әйтик, үзенчәлекле. Беренчедән ул чыннан да менә шушы Россиядә дип әйтик, элеккеге Төркия республикаларында чыккан журналлар арасында бердән-бере үздексез рәвештә 100 ел дәвамында чыккан. Кайсыдыр басмалар ябылып торган, туктап торган, яңадан чыккан. Казан утлары исә хәтта бик ватан сугышы елларында да чыгудан туктамаган. Ул менә шул ягы белән дә бик үзенчәлекле. Әлбәттә 100 ел дигәндә без инде бераз тарихыбызны кичерәйтеп әйтәбез. Чөнки аңа кадәр да аң журналлары, әйтик, Шура журналы, калын журналларыбыз татар телендә басылып килгәннәр. Әл-Гаср әл-Җадид, Вакыт, Шура, аң бик күп инде аларны санап китсәк, Һәм инде менә шушы 1922 елдан инде безнең шул Галимҗан Ибраһимов инициативасы белән дип әйтик инде шушы безнең юл журналы оеша һәм менә бүгенге көнгә кадәр һәр ай саен үзенең укучыларын сөендереп килә. Һәм төрле елларда шушы бер гасыр дип әйткәндә инде журнал төрле исемнәрдә чыга. Анысында искәртеп. Чыннан да ул 30-нчы елга кадәр безнең юл дигән исем белән чыга. Аннан соң 30-нчы елда ул икегә бүленеп ала. Беренчесе аның пролетар язучыларныкы булып ала. Атака дигән журнал һәм инде икенче канаты Яңалиф, ул инде күбрәк сәнгать мәсьәләләрен, публицистиканы яктырта. Һәм инде 33-нчы елдан ул Совет әдәбияты кабаттан берләшә. Һәм инде 1965 елдан шушы үзенең мәгънәле матур исеме белән дөнья күреп килә. Серле һәм инде җылы берки торган исем Казан утлары. Һәм инде 25 апрель көнне без инде әйтеп уздык, Камал театрында бик зур матур кичә узачак. Чыннан да 25 апрельдә безнең төп чарабыз Галиәскәр Камал театрында була. Анда без шушы бәйрәм рухында узачак. Һәм инде бәйрәм рухында гына узып калмыйча, без инде үзебезнең 100 еллык тарихыбызны барлаячакбыз, үзебезнең авторларыбызны, күренекле шәхесләребезне искә алачакбыз. Гомумән алганда, ул Казан утлары бәйрәме генә түгел, әдәбият бәйрәме, мәдәният бәйрәме, безнең татар халкының бәйрәме булыр дип ышанабыз. Һәм дә ләкин безнең 25 апрельдәге чараларыбыз тагын берничә. Без ул көнне Татарстан Фәннәр академиясендә Галимҗан Ибраһимовның 135 еллык юбилеенда катнашабыз. Белебезчә инде аны да без Казан утлары белән бәйлибез. Ул безгә нигез салган кешеләребезнең берсе. Шулай ук Татар китап йортында бер ай дәвамында яткәрләрдә рухи йөзебез дигән Казан утлары журналына багышланган күргәзмә эшләп китәчәк. Безнең инде шунда да катнашачакбыз. Гомумән әдәбият сөючеләрне барысында шушы бәйрәмдә көтеп калабыз. Менә бик кызыклы фактка юлыктык. Казан утларын дөньяның 20гә якын илендә алдыралар икән. Бу инде төрледән-төрле китапханәләр, шулай ук инде фәнни, гыйльми үзәкләр. Һәм инде менә шушы чарада да чит төбәкләрдән, чит илләрдән килгән кунакларыбызның катнашуы көтеләдер. Чыннан да Казан утлары инде ул безнең Татарстан республика кысаларыннан шактый читкә чыга. Безнең татар халкы дөнья буйлап никадәр тибеп яшәсә, Казан утлары да шул кадәр таралган дип әйтергә мөмкин. Дөньяның төрле илләренә таралуы белән беррәттән ул әле 30-га якын Россиянең 30-га якын төбәгендә даими аның укучылары бар. Алар инде илләренә яздырып укучылар. Һәм шушы Казан утларының шулай ук менә безнең төрле Төрки бирәктә Төрки илләрдә дә инде аның абруе бик зур. Һәм шуңа күрә без Кыргызстан, Казакстан, Азәрбайҗаннан төп әдәби журналларның баш мөхәррирләрен чакырдык. Алар бик теләп киләләр кунакка һәм инде безнең бәйрәмдә катнашырга, котларга. Шулай ук Саха-Якутия, Кабардино-Балкария һәм инде Башкортстаннан республикаларыннан баш мөхәррирләр шулай ук безнең бәйрәмебезнең кунаклары булачак.
Казан утларында төрле юлларда атаклы язучыларыбыз, әдипләребез иҗат иткән. Аларның әсәрләре иң беренче чиратта нәкъ Казан утлары журналының битләрендә басылган. Казан утларының бүгенге хезмәткәрләре 100 еллык балкышны сүндермичә аларны инде татар йортларына индерүче фидакар затлар. Менә без дә сезнең инде хезмәткәрләрегез белән очрашып, сюжет әзерләдек. Әйдәгез шушы матур мизгелләрне бергәләп карап китик. Тарих пәрдәсен күтәреп, үткәннәргә күз салсаң, халкыбыз элек-электән аң белемгә омтылган. 20-нче йөз башында Әл-Гасрил Җәдид, 1908 елда Оренбургта Шура журналы, аннан 1912 елда Казанда Аң журналы нәшер ителүе мәгълүм. 1922 елда Казанда татарча әдәби нәфис журнал Казан утларының башлангычы булган безнең юл басмасының беренче саны дөнья күрә. Ул Галимҗан Ибраһимов инициативасы белән чыга. 1922 елдан алып 30 елга кадәр гарәп имласында безнең юл журналы чыгып килә. Мәсәлән, аның 1928 елгы Мәсәлән, февраль саны Галимҗан Ибраһимовның иҗатына 20 ел тулуга багышлана. Монда инде Галимҗан Ибраһимовның портреты белән ачылып китә ул. Анда аның иҗат лабораториясына багышланган, аның иҗатына багышланган гомумән мәкаләләр дөнья күрә. 100 ел дәвамында журнал безнең юл, яңа әлиф, атака, совет әдәбияты исемнәре белән чыгып, безнең көннәргә килеп җиткән. Бийек Ватан сугышы елларында журналда бик күп фронтовик язучылар Муса Җәлил, Фатих Кәрим, Нурбаян әсәрләре басылып килә. Сугыш тәмамлангач, язучылар рухланып, яңа әсәрләр иҗат итә башлый. Гомәр Бәширов, Кауи Нәҗми, Габдрахман Әбсәләмов, Сибгат Хаким поэмалары шушы басма аша үз укучысын таба. Журналның исеме үзгәрсә дә, кыйбласы үзгәрми. Ул гасырлар дәвамында татар халкының рухи дөньясын чагылдыра. Редакция архивында әлеге журналларның нөсхәләре бүген дә саклана. 1922 елның май аенда безнең юл журналы чыга дип әйтсәләр дә, аңа кадәр инде безнең Габдулла Тукайлар, Оренбургта Рәмиевлар, Хәсәниләр, алар Аң журналлары, Шура журналлары чыгарганнар, Вакыт газеталары булган. Һәм аларда инде безнең татар әдәбияты бик киң яктыртылып барган. Исеме әдәбиятыбыз тарихында калган кайсы гына язучыны телгә алма, аның каләме шушы басмада чарланган һәм зур танылу алган. 1965 елдан башлап Казан утлары журналында Гариф Ахунов, Зәки Нури, Рафаил Мустафин, Ринат Харис, Рауль Фәйзуллин, Илфак Ибраһимов мөхәррирлек иткән. Казан утларында ул минем тормышымда иң өмеремнең иң асыл хезмәтнең дип әйтимме, шунда Казан утларында кайнап, ул вакытта совет әдәбияты дип аталадыр, мин башлаган вакытта. Ул минем язмышым. Казан утлары бүгенге көндә халкыбызның визит карточкасы булуын дәвам итә. Заман белән бергә атлавын дәлилләп, яңа проектлар, бәйгеләр оештыра. Bir ел элек Казан утлары журналы үзенең китапханәсен булдырды. Инде Казан утларында басылган, яки басылырга әзерләнгән, яки безнең портфельдәге кызыклы әсәрләрдән без кисә китаплары чыгара башладык. Бу инде безнең менә күбрәк әйтик китап сөючеләргә, китап укучыларга һәм инде бирәк тә читтә яшәүчеләргә дә бер үзенә күрә китаплар белән баету булып торса, икенчедән инде үзенә күрә авторларга стимул. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе иң яхшы әдәби әсәрләргә конкурс оештырды. Һәм инде аның рәисе Марат Гутов улы Әхмәтов бу эшне язучылар берлегенә һәм Казан утлары журналына йөкләде. Анда 1473 килде. Һәм инде менә быелдан гыйнвар аеннан без җиңүче әсәрләрне Казан утларында бастыра башладык. Ушыннан да моңарча күрелмәгән масштабтагы конкурс иде һәм аның гомумән әле киләчәктә дә без аның уңай якларын күп күрәбез. Беренчедән күпме исемнәр ачылды, икенчедән күпме язучыга тәргеш бирелде, яңа әсәрләр иҗат итәргә. Һәм инде Казан утларын укып барган кешеләр күрерләр, һәм инде киләчәктә китап булып та чыгачаклар алар. Нинди яхшы әсәрләр барбыр язылган. Классика тарихы дигән видео журналыбызны бик тырышып яратып эшли башладык. Бу инде Казан утлары журналында басылып, әйтик инде 60-нчы елларда, мисал өчен Нурихан Фәттахтан башладык без. Аның итил вакыт турыдан
Казан утларында басылып, классик әсәргә әверелеп киткән, инде сәхнәләргә менгән, менә шул әсәрләрнең язылу тарихы, язылу вакытында кыенлыклар, чыгарган вакытында кыенлыклар, аннан соң басылып чыкканнан соң кыенлыкларында һәммәсе сөенечләр, башкалар һәммәсен дә без әйтик автор исән булса авторның үзеннән, исән булмаса инде гаиләсеннән, шулай ук инде ул әсәрне редакцияләгән хезмәткәрләрдән, әдәбият галимнәреннән, төрле кешеләрдән biz үзебез чакырыклы формада видео журнал эшләп җибәрдек. Ул да менә караулар күп, безнең Казан утларының киләчәктә бертеге үзенә күрә бер юнәлеше булып үсеп китәр дип өметләнәбез. Затлы журналны тулы бер коллектив әзерләп чыгара. Басманың сыйфаты хезмәткәрләреннән тора. Казан утлары журналы биеклеге дигәндә без һәр вакытта да татар әдәбиятында кала торган, әдәбият тарихында кала торган әсәрләрне иң беренче урынга куябыз. Бүгенге көндә юбилей уңаеннан төп сурәтләрдә рухи йөзебез дигән исем астында фотоальбомда әзерләнә. Бу фотографияләрнең зур күпчелеге Раул Фәйзуллинның, ул монда бик озак еллар эшләгән кеше буларак, аның үзенең дә архивы, фото архивы бик зур булып чыкты. Безнең авторлар, язучыларның йөзләре, аларның төрле чагы еш кына керә инде, яшь вакытта, карт вакытта. Мәсәлән, 100 ел элеккеге фотоларда без менә нинди фотографиялар таба алабыз, шундый уникаль фотографиялар да килеп чыга. Андыйлар шактый, моңа кадәр бер тапкыр да әле матбугатта күренмәгән. Билар дискебети бүтәдә китә кишәләре. Менә без ул китап әгәр дә без шуны чалса, инде бик авыр эш, шуннан да дөрес әйтә алабыз. Шул ул инде тенәй бүтән тарихта күбрәк саклана өчен күп кулларга ирешергә мөмкин. Аның тиражын әлтегән ачыкламадык, ләкин ул әле шушы юбилейның 100 еллыкның төп истәлеге булып калыр әле. Казан утларының улуг юбилее дөньяның 5 хиткасына таралган 10 миллионлы татар халкының да зур бәйрәме. Рөстәм әфәнде, Казан утлары яңа гасырга нинди максат бурычлар белән керә? Дөресен әйткәндә, безнең менә әйтик 100 ел элек безнең шушы язучыларыбыз, Фатих Әминханнар, Тинчуриннар, Валентин Ибраһимовлар әйтик инде шушы журналның башында торучылар нинди максат бурычлар куйганнар, журнал буенча без шуны һәр вакытта да саклап киләбез. Дөресен әйткәндә, Казан утлары традицияләренә иң тугрылыклы редакция дип уйлыйм мин. Әмма һәр заман инде үзенең шартларын куя. Без дә бүгенге көндә традицион рәвештә шушы менә 8 тулым белән тарала торган кагаз басманы чыгару белән бердән үзебезнең инде эшчәнлекне киңәйтәбез, мультимедиа редакция дип әйтәбез инде. Без инде хәзер менә кисә китаплары да чыгарабыз, әдәби конкурслар эшләвендә җайга салдык. Шулай ук чит төбәкләр белән аралашуны күчәйттек. Шулай ук социаль челтәрләр, сайтлар эшчәнлеген киңәйттек. Барысы да безнең әдәби процесста үзебезнең урыныбызны билгеләргә ярдәм итә. Һәм инде Казан утлары дөресен әйткәндә яңа 101-нче яшенә дип әйтик инде шактый күтәренке рухта якбаса, чөнки безнең әле язучыларыбыз матурдан-матур әсәрләр иҗат итә, портфелебез шактый бай. Бирәк тә сөендерә, һәм шулай ук инде безнең тугрылыклы укучыларыбыз бар. Шуңа күрә без бергә әле Казан утларының 101, 150 һәм күбрәк яшьләрен дә әле каршы алырбыз дип өметләнәм. Ана шунысын әйтергә кирәк, менә иң күп язучылар очрашу урыны ул Казан утлары журналы редакциясыдыр мөгаен. Әйе, Казан утлары һәр вакыт безнең язучыларыбызның, шагыйрьләр, прозаиклар, драматургларның, шулай ук инде әдәбият тәнкыйтьчеләренең, галимнәребезнең, публицистларыбызның, журналистларыбызның төрле темаларга яза торган публицистларыбызның һәммәсен һәр вакыт үзенә җыеп торган бер учак булды. Һәм инде мин ышанам, ул киләчәктә дә шулай булып калачак. Бик зур рәхмәт, Рөстәм әфәнде, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Инде без барлык тамашачыларыбызны 25 апрель көнне Камал театрында Казан утлары журналының әдәби музыкаль кичәсенә чакырып калабыз. Бик зур рәхмәт, сән сау булыгыз.